Утым янмады. Кая барayım, не шейметтен бардым, неге ауыр зирлигine. Әнә шулай авыл халкы газ мише сүнсә, уты суы бетсә дә, юлларны чистарту ниндигенә проблемалар булмасын үз идарәгә килә. Хума авыл җирлегендә ел башына халыктан телдән 14 мөрәҗәгать кергән. Аллага шөкер, ана нинди мотор клубларыбыз, бит пунктларда, ветеринарный пунктларда бөтенсе бар. Хума зур авыл 280-нән артык хуҗалык, шуларда 700-гә якын кеше яши. Каралты кораларның халык җитеш тормышлы. Җирлек башлыгы фумалар һәм читтә яшәүче авылдашлары белән бергәләп аңлашып эшли. Гражданнар җыенында авыл язмышына кагылышлы мәсьәләләр күтәрелә һәм алар акрынлап шишелә. Күбесе сорау бирәләр быел елганы чистарту буенча. Безнең инде программага кергәне елганы чистарту буенча менә кичәге секендә генә килде зур комиссия, кичә карарлар. Авылда бөтен социаль объектлар бар. Халыкка яшәү өчен шартлар тудырылган. Капиталь ремонттан соң урта мәктәп, аның янында спорт мәйданчыгы төзелгән. Хәзер биредә балалар рәхәтләнеп футбол уйный. Мәктәбебез җирле үз идарә белән һәр даим тыгыз элемтәдә тора. Хоккей ярышлары, футбол турнирлары, шулай беренче сыйныф укучыларын беренче сыйныфка кабул иткәндә безгә булышлык күрсәтәләр. Яңа фапка көненә 18 кеше төрле авырулар белән мөрәҗәгать итә. Фельдшер Эльмира Хайбуллина белдергәнчә, быел 90 кеше диспансерлаштыру үтәчәк. Шуның 41-е үз сәламәтлеген инде тикшерткән. Мәдәният йорты капиталь ремонттан соң икенче сулыш алды. Яңа ветеринария пункты төзелде. Профилактический мероприятияны бетердек. Бүген соңгы авылда нодулярный дерматитны кадап чыктык. Дополнительное искусственное осеменение сыерларына ясыйбыз. Үткән ел урамнарны яктырту республика программасына кереп 1 километр линияны алмаштырганнар. Энергияны саклаучы 20 урам яктырткычы куелган. Бүгенге секенде 80 лампочканы бу инде безнең основной миләше эшче электриген. Быелгы самоотложение акчасына, менә 18 елның җигән самоотложение акчасына барлыгы 60 төшкә куярга дигән абстаган. Ул где-то инде була 140 лампочка. Үзара салым акчасы максатчан тотыла җирлектә. 2014-15 елларда әлеге җыелган акчага 8 гектар мәйданлы зиратны яңа коймалар белән әйләндереп алганнар. Авыл эчендә 20 километрдан артык юл исәпләнә. Аларның кайберләренә үзара салым акчасына каты таш түшәгәннәр. Безгә 2 километрга якын юл салдык. Шуның 251 метры бидән самоотложение акчасы белән салынды. Калганнарын иске зданиялар сүттегаларын ташып юл салдык. И күбесенчә халык үзе актив катнаша үзләренең акчалары белән. Үзара салым акчасының файдасын туеп өлгергән Фома халкы Чапаев урамында 500 метрга таш түшәүдә үз акчаларына өлеш чыгарган. Биредә иске биналарны сүтеп юлга салганнар. Үзара салым акчасына иң проблемалы булган Гагарин урамында юллы иткәннәр. Гомере буена шофер булып эшләгән, машинасы белән урамга керә алмаган Минәхмәт Насретдинов хәзер каты юлдан йөри алуына сөенә. Хәзер менә чыгасың, намазга барган вакытта аяк битенә дә ни кирмәй, бәлчек кирмәй. Беләсеңме, шул хәлдә яхшы булды. Рәшит Абдрахманов җирлек башлыгы булып 4 ел эшли, әтисе һөнәрен дәвам итә ул. Җирлек башлыгының теләге үзе туып үскән авылның социаль йөзен тагын да матурайту, иң озын урамнарны асфальт белән түшәү, бөтен урамнарга яктырткычлар кую.